Дуслар, бүген без сезнең белән менә шундый 8 аяк ясарбыз. Әйдәгез, сез дә безгә кушылыгыз. Бу кул эшләнмәсен ясау өчен безгә кайчы, кара төстәге маркер, гади карандаш, төсле кагаз, ак кагаз, сызгыч, гуаш, җилем карандаш, стакан белән су, пумала, кагаз тәлинкә һәм кагаз стакан кирәк булачак. Иң элек зур пумаланы алып, стаканны зәңгәр төскә буйыбыз. Буяганда Әлфия апа төсле кулыгызны стакан эченә тыгыгыз. Шул вакытта ул буялмас һәм сезгә стаканны тотуы да җайлы булыр. Безнең стаканыбыз буялды, димәк нигезебез әзер. Без аны киптереп алабыз, ә шул вакытта 8 аякның тәпиләрен ясауга керешәбез. Без зәңгәр төстәге төсле кагазны алабыз һәм кагаз тәлинкәне аның өстенә куеп, әйләнә ясарга керешәбез. Сиңа күренсен өчен без маркер кулланырга булдык. Син инде гади карандаш куллансаң да була. Кайчы ярдәмендә төсле кагаздан әйләнә кисәбез. Безнең стаканыбыз да кибеп бетте. Аны зур әйләнәнең үзәгенә урнаштырабыз һәм кечерәк әйләнә ясыйбыз. Әйләнәне сызгыч ярдәмендә 8 өлешкә бүләбез. Безнең кагазыбыз 2 яклы. Шуңа күрә аның 2 ягы да зәңгәр төстә. Синең кагазың 1 яклы гына булса, аның ак ягында ясарга тырыш. Сигез аякның тәпиләре әзер. Алар тагында матур һәм күләмле булсын өчен, без аның ясалмаган ягын әйләндерәбез һәм кайчы ярдәмендә тәпиләрне бетерергә керешәбез. Менә шундый матур тәпиләр килеп чыгачак. Безнең 8 аягыбыз бик яхшы күрсен өчен аңа зур күзләр кирәк. Без аларны ак кагазда гади карандаш ярдәмендә ясыйбыз. Күзләр овал формасында булачак. Ясап бетергәч, кагазны 2гә бөклибез һәм кайчы ярдәмендә кисеп алабыз. Бер кисүдә 2 күз килеп чыгарга тиеш. Дуслар, 8 аякны ясау өчен барлык кисәкләребез дә әзер булды. Ә хәзер бераз ял итеп, аның турында матур һәм кызыклы видео карап китик. Бу 8 аяк. Аның сөякләре дә, кабырчыгы да юк. Ул йомшак тәнле моллюск. Бу диңгез хайванының бик көчле 8 капшавычы бар. Шуңа күрә аны 8 аяк дип йөртәләр дә. Капшавычларда 8 аякка корбанын тоту яисә су төбендәге ташларга ябышу өчен кирәкле махсус имгечләр бар. Имгечләре булганга күрә 8 аяк суда yüзеп кенә калмый, ә су төбеннән шуышып та йөри. Ә тагын алар бу хайванга тәм туярга һәм азыкның ашарга яраклы булуын билгеләргә ярдәм итә. Һәр капшавычта 10 меңнән артык тәм тую рецепторы бар. 8 аяклар су төбендә, ташлар арасында яисә су асты мәгарәләрендә яши. Өйләрен кармавычлары ярдәмендә төзи. 8 аяк үз өен башка су хайваннарыннан саклый һәм еракка китсә дә аны югалтмый, кире әйләнеп кайта. Сөякләре булмаганга күрә 8 аяк тар авызлы кабырчыкларга да, кичкенә ярыкларга да керә ала. Үзе йомшак тәнле булса да, 8 аякның бик каты һәм искиткеч көчле казналары бар. Алар тутыйкыш томшыгын хәтерләтә. Мондый каты казналары белән 8 аяклар каты-каты панцирларны һәм кабырчыкларны да вата ала. 8 аяк чапчан йырткыч. Ул ауга төнлә чыга. Гадәттә креветка, лангуст, краб, балык тота. Корбаннарын селәгәендәге агу ярдәмендә хәрәкәтсез калдыра, аннары өенә алып кайта. 8 аяк төсен дә үзгәртә белә. Бу аның терисендәге махсус пигментларга бәйле.
Тыныш халәттә сигез аяк көрән төстә була. Курыкса агара, ачуы чыкса кызара. Ә кирәк чакта хәтта су төбендәге ташлар төсенә дә керә ала. Син беләсеңме, сигез аякның йөрәкләре өчәү. Бер йөрәк сигез аякның канын бөтен тәне буенча йөртә, ә калган икесе аны саңаклар аша үткәрергә ярдәм итә. Тагын шунысы да кызыклы. Бу хайванның каны кызыл түгел, ә зәңгәр төстә. Сигез аяклар йомыркадан чыга. Әни сигез аяк үз гомерендә бер тапкыр йомырка сала. Ул йомыркаларның саны 80 меңгә җитәргә мөмкин. Әни сигез аяк аларны ерткычлардан саклый, юып һәм чистартып тора. Йомыркаларны саклау вакыты гадәттә 6 ай тәшкил итә. Ә менә тирән су асты сигез аягы йомыркаларны 4 ел буе саклый. Нәни сигез аяклар мөстәкыйль тормышка әзер булып туа. Алар йомыркадан чыгуга ук хәрәкәтләнә һәм үзләренә азык таба ала. Сигез аяклар төрле зурлыкта һәм авырлыкта була. Гадәттә аларның озынлыгы 5 метрдан, ә авырлыгы 50 килограммнан артмый. Шулай да 1945 елда Америка Кушма Штатларында бик зур сигез аяк тотылган. Аның авырлыгы 180 килограмм, ә озынлыгы 8 метр булган. Менә шундый серле су хайваны икән ул сигез аяк. Ә без дәвам итәбез. Кул эшләнмәбезне җыюга керешәбез. Күзләрне җилем крандаш ярдәмендә стаканга ябыштырабыз. Кара маркер ярдәмендә күз карасын ясыйбыз. Безнең сигез аягыбызның кәефе юк. Шуңа күрә аңа шулай күңелсезләнеп торган авыз да ясап куябыз. Стаканны аяклы нигезгә ябыштырабыз. Җилемне стакан астына сөртәбез һәм яхшылап аның астына басабыз. Карагыз, нинди матур сигез аяк килеп чыкты. Менә шундый матур күләмле сигез аяк килеп чыкты. Без аны төсле кәгазьдән ясадык, ә күләмлерәк булсын өчен кәгазь стакан да кулландык.